Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Зыян суммасы исәпләнгән шолда вандалар су сиптерү системаларын бозган. Волейболчылар уңайлы шортларда шөгыльләнә алачак. 11-нче Олимпия резервы спорт мәктәбендә капиталь ремонт бара. Яр буенда яңа объектлар барлыкка килүе дәвам итә. Шоллы халкын нинди яңартулар көтә? Зыян суммасы исәпләнгән шолда вандаллар Азатлык мәйданында һәм Яшьленинчылар бульварында автомат су сиптерү системаларын бозган. Бу хакта Мәдәният һәм ял паркы директоры Илья Черкашин хәбәр итте. Тулырак калдагы материалда. Бу кадрларда ике билгесез кешенең Азатлык мәйданында автомат су сиптерү системасын җимереү күренә. Шундый ук хәле Яшьленинчылар бульварында да була. Вандаллар 22 спинкерларны зарарлаган. Шоллы халкы кылган гамәлләре өчен җинаятьчеләр үзләре җаваплы булырга тиеш дип саный. В идеале, конечно, найти вандалов и чтобы они заплатили, либо если несовершеннолетние родители, имущество любое надо беречь, и свое, и городское. Мы же в этом живем. Я вот с ребенком гуляю, все показываю. Объясняю, что так делать нельзя. Нельзя так делать. И все сделано в городе для нас, чтобы все было красиво. А вот дети, наши дети так не воспитаны, да. Не знают, чем заняться, наверное. Поэтому, да, я видела в интернете, как это выдергивают. Автополив системасына 13 миллион сум акча булып бирелгән. Азатлык мәйданында һәм Яшьленинчылар бульварында зыянның гомуми суммасы 60 мең сум тәшкил итә. На данный момент нами заявление в полицию написано. Фото и видеофиксацию также предоставили полиции. На данный момент все автополивы работают в штатном режиме, все повреждения мы устранили. Хәзерге вакытта тикшерү үткәрелә, полиция шәһәр милкен бозуда катнашып булганы бәлик булмаганнарның шәхесләрен билгели. Шулай ук аларның әти-әниләрен дә ачыклый. За такие правонарушения отвечают по административному законодательству законные представители несовершеннолетних. Также потерпевшая сторона в установленном законом порядке может взыскать причиненный ущерб с законных представителей несовершеннолетних лиц. Кич автостанция янында вандализм акты күзәтелгән иде. Билгесез кеше җир асты юлы пыяласын ваткан. Исегезгә төшерәбез, шәһәр милкен бозган өчен штраф 40 мең сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Волейболчылар уңайлы шартларда шөгыльләнә алачак. 11-нче Олимпия резервы спорт мәктәбендә капиталь ремонт үткәрелә. Бу бинада беренче тапкыр масштаблы яңартулар. Бүген төзелеш эшләре урынында безнең төшерү төркеме дә булды. Олимпия резервы спорт мәктәбендә хәзер волейболчылар урынына төзүчеләр генә, алар сүтү эшләре башкаран. Монда эшләр февраль айында ук башланды, әмма яз көне проектка кайбер үзгәрешләр кертелде. В том числе усиление конструкции данного заведения и так далее. Изменения в проекте мы получили где-то в апреле месяце. После этого продолжили работу. Сейчас облегчили некоторые конструкции. Металлоконструкции заказаны. Сэндвич панели заказаны. Төп конструкцияләрне яхшыртудан тыш төзүчеләр бинаның стеналарын һәм фасадын өлешчә сүтәләр. Аңа сүз уңайнан 40 яшь. Волейболдан 11-нче Олимпия резервы спорт мәктәбе үзе 5 елга өлкәнрәк. Монда бер кайчанда капиталь ремонт булмаганы бу хакта тәрәзәләрдәге Советлар Союзы чорыннан калган рәсемнәрдә сөйли. 30 лет назад занималась подростком в этой спортивной школе. Затем я занималась и играла в женской команде «Кама». И вот спустя столько времени это первый капитальный ремонт, чему мы очень-очень рады, что и наши занимающиеся будут покорять вершины. Проект буенча барлык ремонт эшләре агымдагы ел ахырына кадәр тәмамланырга тиеш. Төзүчеләр исә көзгә үк бинаны файдалануга тапшырырга өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яр буенда яңа объектлар барлыкка килүен дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, паркны реконструкцияләү эшләре 2022 елның җәендә үк башланган иде. Шоллы халкын инде яңартулар сөендерә һәм тагын нәрсәләр көтә, тулырак калдагы материалда. Яр буе парка күп кенә шоуларны һәм шәһәр кунакларын җәлеп итү урыны һәм монда үзгәрешләр күзәтелә. Паркка килүчеләр өчен эскәмияләр һәм шезлонглар урнаштырылды. Чүп җыю өчен урыннар барлыкка килде, балалар уен зоналары да үзгәрде. Очень красиво, очень замечательно, нравится. И надеюсь, дальше будет лучше, лучше и лучше. Урны появились вот такие хорошие, скамейки.
Вот там загорать можно, полежать можно, лежанки. Все хорошо, нормально. Хәзерге вакытта эшчеләр булачак тротуарны һәм велосипед юлларын төзекләндерү өчен җир эшләре үткәрәләр. Төзелеш эшләре кызу темпларда бара. Әмма хәзер үк Чаллы халкы яр буенда булган үзгәрешләрне билгеләп үтә. Все преобразилось. И озеро вычистили. Тут бревна какие-то эти, палки лежали. Все вычистили. Вон поставили везде скамейки. Мы идем оттуда, ни одной скамейки нет, а сюда приходим, садимся, сидим, отдыхаем. А сколько детей, а сколько этих всяких лазалок там сделали. Мне понравилось вот эти вот 3 здания, тротуар, новая плитка интересная. Ожидаю, надеюсь, что продлят эту дорожку до конца вдоль той всей дороги и улучшат освещение. Там в лесу просто шикарные инсталляции, прям красота, мне очень понравилось. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, быел ремонт эшләре май айында башланган. Яр буе паркында төзекләндерү кысаларында тротуарлар һәм велосипед юллары булдыру, яхт-клуб янына ярны төзекләндерү, пляж юлы инфраструктурасын булдыру, парковка урыннары, бәдрәф һәм медпункт төзү каралган. Лилия Гатина, Айзля Шаймухаметова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы телерадиокомпаниясы кызлар һәм малайлар шулай агаларның әти-әниләре өчен бәйрәм оештырды. Автозавод районы башлыгы Венер Харисов җәй башлану һәм балаларны яклау көне белән котлады. Чараның якты мизгелләре безнең төшерү камерасына да эләкте. Иҗади номерлар, интерактивлар, уеннар һәм күп бүләкләр. Чаллы телерадиокомпаниясе балалар, шулай ук аларның ата-аналары өчен бой программа әзерләде. Эмоциялар ушак кебек янып тора бездә. Без үзебез балалар сыман хис итәбез үзебезне. Чөнки беренчедә без паркта, паркта сингел бәләкәй чакта гына бәйрәм итә идең. Хәзер балалар белән килгән чакта да үзеңне әз генә бала итеп хис итәсең, но алай түгел. Чөнки мороженое эләкмәде бушлай, шуңа әйтә. Хәзер инде әлбәттә без үзебез ойнас белән бала чагасыман кычкырабыз, бийбез. Автозавод район администрациясе башлыгы Венер Харисов та балаларны игътибарсыз калдырмады. Ул Чаллыларны уку елы тәмамлануы белән котлады һәм балаларга куркынычсыз җәй теләде. Поздравляю вас с таким великолепным днем, солнечным, прекрасным днем защиты детей. Мы сегодня очень много мероприятий по городу проводим, практически все общественные пространства забиты, везде ведут мероприятия. И даем сегодня старт всем нашим летним мероприятиям. И сегодня я благодарю наше челнинское телевидение за то, что наших ведущих организовали такой прекрасный праздник для детишек, для взрослых. Олылар һәм балалар Чаллы телевидениесе оештырган бәйрәмне югары бәяләделәр. Безгә барысы да ошады. Без менә Ирактан килдек, Инбокчанадан. Монда һәрбер балаларга концерт күрсәтер өчен. Бүгенге бәйрәм өчен рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм бик онык ошады. Бу кичтә беркем дә бүләксез калмады. Бәйрәмне оештыручылар әйтүенчә, алар Чаллы халкын мондый күңел ачу программалары белән алга таба да сөендерергә ниятли. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.